Velhamdülillahi Rabbil alemin. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы җомга көннәребезне хәерле кылып, тормышыбызга бәрәкәт бирсен. Тормышыбызга бәрәкәт бирсен дибез. Һәм бу дөньядан киткәндә дә иман сүзе белән, Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдүр Расүлуллаһ сүзләре белән китергә насыйп итсен. Дөньядагы яшәешебез гомумән Ахирәт өчен. Дин, бу дөньяда бәхетле яшәп, киләсе дөньяда да Аллаһы Тәгаләнең сөекле карашын татып, тиешле җәннәтләренә урнашыр өчен кешегә юл күрсәтә торган бер хөкемнәрне билгеләгән бер тормыш дип әйтик. Дин үзе ул тормыш. Шушы бу дөньяның яшәеше һәм киләсе дөньяның яшәеше һәрбер кемне кызыксындыра. Яшәү һәм үлем. Бу турыда бик күп язганнар, бик күп борчылабыз. Безнең кардәшләребез бу дөньядан китә, нәрсә эшлиләр алар, ничек яшиләр анда, нинди рәвештә булалар, яшиләрме, юкмы, дигән сораулар һәрвакытта да безне борчып тора. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә Сезгә үлемнең нәрсә икәнен белергә теләсәгез, бер мисал китерәм дигән аяте дә бар. Йоклаган вакытта мин сезнең җаннарыгызны алып торам, кечкенә генә үлем сыйфатында күрсәтәм, ди. Шулай ук инде Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм бу үлем турында сөйләгән вакытларында да сезнең җаныгызны Газраил алган вакытта шушылай була, болай була дип төгәл иттереп безгә аңлатып, безгә тасвирлап әйтеп бирә. Һәм кешенең, бу дөньяда калган кешеләрнең күңелләре бик кайгыра. Ничек тә булса вафат булган кешесенә бер хәер-хөрмәт күрсәтәсе килә. Анарга ничек тә булса булышасы килә, чөнки тере кеше аңлый, акылы белән аңлап җиткермәсә дә, күңеле белән аңлый. Бу кеше хәзер гүргә кереп ята, анда нинди рәвештә булачак, нинди хәлдә калачак, ул бит үзенә үзе ярдәм итә алмаячак. Без монда, бу дөньядагы тере кешеләр, анарга ярдәм итәргә тиеш, ягъни Аллаһы Тәгаләгә Коръән укып, догалар кылып, анарга шушылай теләкләр теләргә тиеш. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәндәй, Вафат булган кешеләрегезне хәерле яктан искә алыгыз, ди. Начар яктан искә алмагыз, ди. Сездән бу мәсәл, мисалда бик күп хатлар килә. Ягъни үлемгә бәйле булган, үлем нинди нәрсә икәнлеген аңлап, андагы нинди мәрәсимнәрен, ягъни чараларын үткәрергә кирәклеге турында сораулар белән язылган хатлар бихисап. Шуларның берничәсен укып, андагы сорауларга җавап биреп, Аллаһы Тәгаләнең шушы гыйлемен сорыйбыз, җавап бирерлек дәрәҗәдәге телләребезне ачырга дип сорыйбыз. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле җомга вәгазе тапшыручылар! Мөмкин булса, минем түбәндәге сорауларыма аңлатма бирсәгез иде. Беренчесе, бездә җир комлы булганлыктан, кабер казыганда, ләхет алганда җир ишелә, дип, мәетне ящиккә, ягъни түбәсез, капкачсыздыр инде ул, табутка салып күмү гадәткә кергән. Минем, әгәр ләхет алып булмаса, чокырны кабер уртасында ясап күмәргә кирәк дип укыганым бар. Ящик белән күмү тыелган гамәл булса, мондый җеназада катнашу гөнаһлыдыр бит, шулай ук мәет рухына багышлап Коръән укучыга да гөнаһ буладыр. Әлбәттә, комлы җирләрдә каберне казыганда ләхетне алып булмый, аны уртасына казыйлар. Һәм инде ком ишелмәстән, бәлки, үзенә күрә такталар да куялар. Ләкин төрле җирдә төрлечә. Кайбер җирләрдә бөтенләй ишелгәнлектән яки су кереп тора торган булса, үзенә күрә бер табут дигән төшенчә ул Христиан динендәге гроб рәвешендә түгел. Безнең барыбер кәфенләп, үзенә күрә бер табут куллана торган урыннар бар. Ул Гыйракта күренеш, яки Фалестин җирләрендә андый күренешне күреп була, яки башка төрле шушындый комлы җирләрдә, төрле-төрле җирләрдә гел ком гына булган урыннарда, әлбәттә, шундый күренешләр бар. Гөнаһ булыр микән, булмас микән дигән сорау булырга мөмкин түгел, чөнки бөтен тиешле җеназаларын укып, кәфенлекләре белән кәфенләп, җуып, шушылай урнаштыргач, иншаллаһы тәгалә, мәҗбүри рәвештә түгел, зарури, башкача чара булмаганлыктан шушыны кулланалар һәм башкача мөмкинлек булмаганлыктан шушылай күмәләрдер. Андый вакытларда Аллаһы Тәгалә үзе белүче. Тагын бер хат, Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ. Җомга вәгазе тапшыруын алып баручы дин кардәшләрем, без гаиләбез белән берсен дә калдырмыйча тапшыруны бик теләп көтеп, телевизор аша карап барабыз. Сезгә түбәндәге сорауларыбызга мөмкин булса җавап бирмәссез микән дип үтенәбез. Беренче. Мәетне хастаханәдә яки моргта мөселманча юып, ясин укып зиратка илтеп күмү дөресме? Кайбер авыл укучы дин әһелләре ясин һәм җеназа намазын уку мәетне кабат юмыйча дөрес түгел диләр. Кайсысы дөрес шуның? Ягъни, әгәр дә ниндидер сәбәпләр килеп чыгып, моргта җуылган икән, кәфенләнгән икән, әгәр дә аның тиешле рәвешен китерелгән икән, өйгә алып кайтырлык мөмкинлек булмаган икән, әлбәттә, аны дөрес түгел дип әйтеп булмый. Ләкин ул хуҗа, хуҗабикә булсын, үзенең өеннән чыкса хәерлерәк дибез инде без. Үзенең өендә җуылса, соңгы юлында үзенең өеннән озатылса хәерлерәк булыр дибез. Әмма инде килеп чыга икән, моргта яки хастаханәдә әгәр дә юа торган кешеләр, юа белеп юсалар, ул вакытта дөрес була. Кайбер вакыт шлангадан гына су сиптереп, тегеләй-болай чүпрәккә төреп кенә җибәрүчеләр дә бар. Әмма карап торып, билгеле, белә торган аның өчен мәзиннәр бар, имамнар бар. Бәлки алар кереп шушылай юган булса, башка мәсьәлә. Мәетнең һәм башка әрвахларның рухларын шатландыру өчен, аларга савап булсын өчен сәдака бирү, Коръән укыту, искә алу көннәрен, өчесе, җидесе, кырыгы, бер еллыгы, мәетне җиргә туфракланган көннән яки үлгән көненнән исәпләнә башлана, исәпләнә башлана, ди. Уздыру тәртипләре турында аңлатсагыз иде. Әлбәттә, уздыру тәртипләре бер генә. Аның рухына багышлап Коръән укып, Аллаһы Тәгаләдән дога кылып, Я Раббым, шуның гөнаһларын гафу ит, аның рухын шатландыр дип сорау. Кунакларны җыйгач, чәй эчерәсезме, аш ашатасызмы, ансы сезнең эш. Ләкин төп булган вазыйфабыз, халыкны күбрәк җыеп, күбрәк халыктан дога кылдыру. Мәҗлес ашау өчен җыелмый. Мәҗлес Коръән укып дога кылыр өчен җыела. Өчесе булсын, җидесе булсын, кырыгы, җылы булсын. Ашау беренче чиратта түгел. Дога кылу, Коръән уку. Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен кыла, гамәл кылу һәм Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп сорау, шушы вафат булган кешенең рухын шат кыл дип. Әмма инде кайсы көннән исәпләнә дигәндә, безнең халыкта шулай күнегелгән, җирләнгән көнне. Беренче туфракка кергәннән тотынып санап кителә, өч көн, җиде көн, 40 көн, бер җыл дип. Җеназа намазы кайсы мәетләргә укыла, аракы эчеп үлгән, үзен-үзе үтергән мәетләргә дәме? дип тагын бер сорау бирелә. Әлбәттә, җеназа намазын, әгәр дә күрәләтәй, ачыктан-ачык Аллаһы Тәгаләгә капма-каршы булып йөргән булса, Аллаһы Тәгаләне кабул итми торган булса, мөселманнарны кабул итми, динне мыскыл итеп йөри торган һәм шул рәвештә азып-тузып бу дөньядан киткән булса, әлбәттә, көферлек белән кяфер булып киткән булса, әлбәттә, андый кешегә җеназа намазы укылмый. Әмма инде кайбер исерекләрнең дә, бәлки, авыру сәбәпле, бәлки, шайтан коткысы, бәлки, үзенең шушындый ниндидер бер сәбәбе булуы мөмкин. Алла сакласын, элеккеге вакытта боларга, әлбәттә, җеназа да укылмый торган булган. Әмма бүгенге көндә халык шулкадәр белемсез, аракы эчәргә кирәкмәгәнлекне аңласа да, күңеле белән шуны аңлый алмый. Без инде, әлбәттә, шул доганы кылабыз. Я Раббым, әгәр дә бу иманлы булса, иманын арттыр, әгәр гөнаһлы булса, гөнаһысын кичер, дип, җеназа намазында шушы дога укыла. Үзләренә үзләре кул салучылар, әлбәттә, белә торып кул салган булсалар, Көферлек йөзеннән кул салган булсалар, Аллаһы Тәгаләне танымаган рәвештә, бөтен халык шуны белеп тора, күреп тора, шул рәвештә әгәр дә кул салган булсалар, ачыктан-ачык көферлек, кяферлыкта йөргән булсалар, ул вакытта җеназа намазы укылмый. Әмма инде Аллаһы Тәгаләнең сәбәпләре күп, төрле-төрле сәбәпләр белән булуы мөмкин. Тагын шуңа күрә җеназа намазын укыганда аның догасы, кабатлап әйтәм, Аллаһумма ин кана һазал мәйт мухсинан фәзид ихсанаху. Я Раббым, әгәр дә ул иманлы булса, иманын арттыр шушы мәетнең. Ва ин кана мусиан, әгәр дә ул гөнаһлы булган булса, фәтәҗаваз ганһу. Гөнаһларын кичер, я Раббым, дип Аллаһы Тәгаләгә дога кылабыз. Валлаһу әгълам. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.